Башкортостан концерт залы ярты сәгать эчендә тамашачылар менән тулды. Сөнки тамашаның сәнгать йондызлары арасында яраткан йырчыларның Баймактан булуы был концертты аншлаг менән үткәрергә булышлык итте. Безгә таныш исемдәр Алгу Бәхтиева, Азамат һәм Нәсимә Тимировтар, Бибисара Азаматова, Миңзифа Искужина, Сәгыйдулла Байыгыт һәм башка бик күпләрнең сагы йондызы Баймак йыры менән бәйләнгән. Бuna театрда гына алган хәлдә лә безнең Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрында 20 артык Баймак артисты эшләй бит инде. Шуңа күрә ул хатта без улар менән генә лә сыгыш яһаган хәлдә лә бер зур концерт булыр ине. Билдәле Хазина телевизион тапшыруы геройдары арасында гына 70 кеше Баймак районыннан яздырылган. Уның истәлегендә хәзер һирәк осрай торган башкорт халык йырдары ла, уның легендалары ла һәм халкыбызның бөтмәс хазинаһы авыз тел иҗады ла ята. Килдем иң беренче сахналарга Баймактарды күрергә. Һәм шулай ук килгән тамашасы Баймактарды күрергә. Мен Баймактан гына 70тән ашу хазина тапшыру ишәнем. Ул үзе дә күп сөйләдер мөгаен. Баймактың бер Буранбай авылынан гына сәхнәгә 8 профессиональ йырчы сыгып басты. Буранбайның феномены шуннан да килә. Был хәләтләрнең сафы кәмемәй. Елдан-ел ошо төбәктән яңа буын йыраучылар үтеп сыга. Сәнгать өлкәндә булсак та төрле yerдә эшләйбез. Әмма ләкин моны күп концертларда бергә йылышып, аралашып, бер көләмәсләребезне һөйләшеп, булган хәлләрне кызык, булган хәлләрне бергә укыган вакытта итләп. Гомумән әйткәндә, Буранбайдан булганыбызга нык горурланабыз. Оештыручылар билдәләвенчә, был проект яңа башланды гына, уның киләсәген әле үк өметле дип баһаланалар. Гөлнур Ишбулатова, Ремиян Турин, яңлыктар хезмәте.